Кадірлі тамашашы, сәлем. Эфирда йылдызлык мизгелләре тапшыруы. Һәм без сезне күңелле сәяхәткә чакырабыз. Әзер булсагыз, тарихка юл тотыйк. Патриотик җырларның чын күңел тутырып җырлавын ишетәсегез килсә, сезгә Зәринә Бикмуллина белән танышырга кирәк. Вот уж солнышко встает, я грызу, и он грызет. Подоить пора козу, он грызет, и я грызу. Семечки, семечки, зачем теряю времечко от такого жениха? Фу, в сердце только шелуха. Наши парни молодцы, дарят милым леденцы. Я ж несчастная она, лузгать семечки должна. Семечки, семечки, метем с крылечка веничком. Вижу Сеня из ворот, ох, снова семечки несет. А недавно Сеня мне сделал предложение. Приходи, хозяйкой в дом, мы закона погрызем. Семечки, семечки, а я сказала Сенечке, лучше буду век одна, но без мужа грызуна. Үз иҗат юлын ул 4 яшьлек вакытта башлап җибәрде. Бөек җиңүгә, ил сакчылары көненә багышланган мәҗлесләрдә Зәринә беренче булып тора. Путь дорожка, звени моя гармошка, смотри, как сияют там звезды над рекой. Парни лихие, девчата огневые, все заговорят наперебой. Эх, Андрюша, нам ли быть в печали, не прячь гармонь, играй на все лады. Поднажми, чтобы горы заплясали, чтоб зашумели зеленые сады. Пой, Андрюша, так, чтоб среди ночи промчался ветер кудри теребя. Поиграй, чтобы ласковые очи, не спросясь, глядели на тебя. Эх, путь дорожка, закрытое окошко, не выйдет, не встретит девчоночка тебя. Горькое слово сказала Черноброва, в сердце нет ответного огня. Эх, Андрюша, нам ли быть в печали, не прячь гармонь, играй на все лады. Поднажми, чтобы горы заплясали, чтоб зашумели зеленые сады. Пой, Андрюша, так, чтоб среди ночи промчался ветер кудри теребя. Поиграй, чтобы ласковые очи, не спросясь, глядели на тебя. Эх, путь дорожка, еще ровней немножко, вернулась девчонка, улыбки не дая. Здравствуй, Андрюша, пришла тебя послушать, и запела милая твоя. Эх, Андрюша, нам ли быть в печали, не прячь гармонь, играй на все лады. Поднажми, чтобы горы заплясали, чтоб зашумели зеленые сады. Пой, Андрюша, так, чтоб среди ночи промчался ветер кудри теребя. Поиграй, чтобы ласковые очи, не спросясь, глядели на тебя. Ә сәхнә артында әнисе. Бер дулкынлана, бер суклана, бер сәгатькә карый. Чөнки концерттан соң Зәринәгә олимпиадага ашырга кирәк. Биология, математика, обществознание, рус теле, экология һәм башкалар, һәм башкалар. Әйе, дуслар, безнең йылдызчыгыбыз Зәринә Рәсәйнең иң яхшы укучысы. 2 мәртәбә.
Күп сонлы халыкара бүтін Рәсәй олимпиадалар җиңүчесе безнең йолдызчыгыбыз. Бу безнең фестиваль хәрәкәтебез өчен бик зур горурлык. Бүген Зарина Бикмуллина Ломоносов исемендәге Мәскәү дәүләт университетының экология факультетының 2нче курсында укый. Тик иҗат аның белән янәшә бара. Алдагы героебыз Яр-Чаллы шәһәрендә туып үсте. Шунда ук белем алды, шунда ук иҗатка тартыла башлады. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Зайнуллина Альфия Тауфик кызы кечкенә генә Раузил Гилманов та җырга мәхәббәт уятты. Бармаклары белән гүя гармун телләрен саный. Берсен ала, берсен куя, бер егет гармуны сайлый. Гармуны сайрый, сагынды гачтай, гармуны сайрый да сайрый. Инекегә ялгый, бер егет гармуны сайлый. Гармуны сайрый, сагынды гачтай, гармуны сайрый да сайрый. Инекегә ялгый, бер егет гармуны сайлый. Уйнамый түзеп буламы кулда гармун булганда. Тынгына карап тор әле күңлең моңга тулганда. Гармун сайрый, сагынды гачтай, гармун сайрый да сайрый. Инекегә ялгый, бер егет гармун сайлый. Гармун сайрый, сагынды гачтай, гармун сайрый да сайрый. Инекегә ялгый, бер егет гармун сайлый. Кызлар күңлен җилкетергә гармуннар бармы монда? Тукта, нендеге бар. Гармун сайрый, сагынды гачтай, гармун сайрый да сайрый. Инекегә ялгый, бер егет гармун сайлый. Гармун сайрый, сагынды гачтай, гармун сайрый да сайрый. Инекегә ялгый, бер егет гармун сайлый. Инекегә ялгый, бер егет гармун сайлый. Инекегә ялгый, бер егет гармун сайлый. Раузил Гилманов үзен җыр номинациясенең төрле составларында сынап карады. Ансамбльдә да, дуэтта да тик җиңүгә генә иреште. Тик менә солист буларак сәхнәдә ул үзен уңайлырак хис итте. Хәтта ул үзе башкарган җырлары белән дә тамашачыны да ышандыра алды. Oğlum bolacağım gibi her çak düşlerime giresin. Güzel bakşa bulup düşlerime girip uzegimden ni gezesin. Uzegimden ni gezesin. Güzel bakşa bulup düşlerime girip
Раузил иҗатта сәләтле булуына карамастан, үз тормыш юлы буларак халыкара мөнәсәбәтләрне сайлады. Шулай Казан Федераль университетын тәмамлап, чит илләрдә тәҗрибәләр туплап, янәдән туган төбәгенә әйләнеп кайтып, бүгенге көндә бик яхшы итеп эшли. Әтнәнең 7 кызлары һәм егетләре мәркәзебез Казанны яуладылар. Шулай дип яздылар Әтнә гәҗитләре һәм социаль шелтәрләр. Алар сүзне ал чәчәк бию төркеме турында алып бардылар. Һәм бүген без сезне шул мәркәзебез Казанны яулаучылар җитәкчесе белән Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Алия Ринатовна Абдуллина белән таныштырачакбыз. 2006 елның 1 январында Әтнә районы Олы Әтнә авылында Әтнә балалар сәнгать мәктәбе ачыла. Һәм Әтнә балалар сәнгать мәктәбенең хореография бүлегенә бик тә талантлы балаларның килгәнен күреп, минем үземдә ал чәчәк бию коллективы тудырга дигән фикер туа. Елда без Созвездие йолдызлык фестивалендә катнашырга дип үзебезгә максат куйдык. Ләкин бу максатыбыз кызганычка каршы безнең уңышлар китермәде. Без үзебезнең кулыбызны төшермәдек. Кайткач та балалар белән сөйләштек. Без Созвездиедә катнашачакбыз һәм безнең максат гран-при алу иде. Бу менә авылда туган балаларның шундый максат үзләренә кую мине бик куандырды. Чынлап та без шушы гран-при алу өчен бик тырыштык. Балаларның көне-төне безнең белән эшләүләре әниләренә дә ниндидер шартлык китерә иде. Алар беләләр иде безнең максатны һәм шунга без ирешсен өчен әти-әниләр дә бик күп үзләренең көчләрен куйдылар. Красная шапочка по лесу, навстречу ей волк.
никто не танцует. Мы вам покажем, как надо. Ladies and gentlemen, объявляется батл. Девочки. А вам как моя история? Гран-при в номинации «Хореография». Село Большая Отня и хореографический коллектив. Ощущай! Правдивая история Красной Шапочки, дорогие друзья, поразила каждого из членов жюри, каждого зрителя. И, конечно, вот наш инопланетянин вручает подарки и сертификат. Ребята также получают кубок, диплом, букет, 30 медалей, сертификат о присвоении звезды созвездия Большой Звезды. Гран-при алганнан соң безнең тагын да үзебезгә канатлар куелган кебек булды. Без бу фестивальгә тагын да ныграк әзерләнергә дигән максат белән, нинди дә булса яңалык кертер максаты белән әзерләнә башладык. Балаларның күзләрендә ялкынны күреп, алар ниһаять үзләренә куйган максатка тырышканлыкларын күреп, алар тагын да каты үз эшләрендә эшли башладылар. Һәм без шулай мастер-классларга Казаннан үзебезнең танылган биючеләребезне чакыра башладык. Бу барысы да әлбәттә созвездие йолдызлыкта безнең балалар да авылдан килгән балалар дип күренмәсен өчен, бөтен бала бер уровеньда булсын өчен эшләнде. Һәм чынлап та менә созвездие йолдызлык безгә бик югары мәктәп булды ул бу тормышта. Без бик күп кенә конкурсларда катнашсак та, нинди генә конкурсларда беренче урыннар алсак та, гран-при алсак та, аның дәрәҗәсе созвездие йолдызлык фестивален дәрәҗәсе белән берничек тә тиңләшә алмый. Чөнки созвездие йолдызлык ул барлык районнар эчендә, шәһәрләр эчендә катнашучы барлык балалар эчендә ул иң югары нокта. Безнең Татарстан Республикасы өчен дип әйтәсем килә минем.
2018 елда біз яңа алчышак составын туплап, яңа составны барлыққа кетіріп, өзімізге созвездие йолдызлықта қатнашып, нендеде болса урын алу, нендеде болса биіклікке көтерілу деген мақсатны қойдық. Шунға күрә біз өзіміздің мақсатымыздан тайпылмас үшін балалар білән бик актив шүгылләнәбез. Алла берсә, безнең барысы да булыр. Күпме ул 18 ел. Тарих өчен 18 ел бер мизгел генә. Ләкин шул бер мизгел эчендә миллионлаган бала тормышы. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар, сау булыгыз.